Кешене хезмәт бизи дип юкка гына әйтмиләр. Һәм безнең халкыбыз элегелектән хезмәт белән гомер иткән. Хуҗалыгын да үз куллары белән корган, аның ныклыгын да, матурлыгын да үзе кайгырткан. Бу эшләр артында һөнәрчелек киң җәелгәнен безгә тарих сөйли. Ләкин менә еллар белән, заман белән арабызда кул эше осталары кеми бара. Агымдагы милли йолалар, гореф-гадәтләр елында аларга игътибар артуын, ләкин менә шушында гына тукталып калмасын иде. Кайтарасы иде үзебезнең асыл сыйфатларны, кыйммәтләрне дип борчыла безнең алдагы сюжетыбыз герое Минзәлия Фәйзрахманова. Безнең халыкта кешегә изге теләк итеп, юлларыңа ак җәймә дигән сүзләр бик еш әйтелә. Минзәлия апа да үз йортына аяк атлаучыларны җәймәләре белән каршы ала. Аның үз куллары белән тудырылган шушы хезмәтләргә басып, өй түренә узасың һәм гүзәллек иленә чумасың. Кай тарафка күз салсак да, анда хуҗабикәнең үз куллары белән тудырылган матурлык сәлам бирә. Шигүле мендәрләр, тастымал җәймәләр, урындык киезләре, сөлгеләр. Аларны санап бетерерлек түгел. Эше дә, ише дә бехисап. Менә хәзер дә тормыш иптәше Илгиз абый белән идәнгә җәймә бәйли алар. Бу кул эшләре паласны чүптән саклый ди Минзәлия апа. Аяк астында җылылык та биреп торалар. Бәйләм материалны өйдә кул астында булган төрле тузган киемнәрне, тукымаларны, шелтәр пәрдә калдыкларын телеп ясыйлар. Бу эшләр артында күбрәк Илгиз абый тора. Ә инде кулына ыргак алып, аны үрү Минзәлия апа җаваплыгында. Минзәлия Илгиз Фәйзрахмановлар Иске Мишән авылында гомер итәләр. Бүгенгесе көндә икесе дә лаеклы ялда. Хуҗалыкта маллар белән мәш килеп, өйдә кул эшләре тотып, көннәрен гамьле үткәрәләр. 3 бала әти-әнисе алар. 2 ул үстерәләр. 30 яшьләренә җитеп кенә кавышкан парлар 3нчегә бик тә кыз телиләр. Ләкин Минзәлия апа яшем олы диеп бу адымга бармый. Һәм алар кызны алып үстерәләр. Фәйзрахмановлар гаиләсенә 8 яшьлек булып килгән Венера бүген инде кияүдә, Казанда яшиләр. Мәктәптә математика фәннәреннән укыта. Олы уллары Илфир декабрьдә өйләнергә җыена. Туй ыгы-зыгысы белән йөргән көннәре. Менә Алла берсә килен килсә, киленне шиккән мендәргә бастырам барбер айы. Шул шиккән сөлгеләр, андай гадәтләр бардыр әле һаманда без үзебез шулай дип торабыз инде Алла берсә. Шиккән әйбер икенче инде, әле менә бик кызыгам ниләр, ал япкычлар шигәргә. Ал япкышка бик исем ни дип торам, ничек кенә ансына булдырып булар. Теге бирүче юк әле. Тәрәкә бирсәләр, мин аны шигәм инде. Ал япкыштан да битәр кул эшләре күп Минзәлия апаның. Менә бу диван башларының бер кайчанда буш торганы юк. Башлаган эшләр шунда тора. Килеп утыруга куллар үзеннән үзе шунда үрелә ди. Ашларга кия торган ак яулык чәчәкләре көтеп тора аны. Менә шушлай иттереп эшләдән тартып алам мин аны. Ул әйбәт кенә суырылып чыга. Шундый җиңел чыгаймы? Менә хәзер инәгә саплыйсыз. Менә инәсен куйым әле. Күзе күп бирәм. Күзексез алып янды. Сез аны бер генә кат җипле итәсезме? Икеләтәсезме? Юк, бер генә. Калыңа китә ул алай. Әйе, бер генә кат белән итәм. Шигү остасы бу эшнең бар серләрен белә. Аның янәшәсендә утыру да, күзәтү дә кызык. Бу кызыксыну артыннан куллар үзеннән үзе инәгә үрелә. Шиккәндә инде инәне берсенә берсен терәп шигәм, ату аерылып калмасын дип. Ату җип берсеннән берсе аерылса, бер дә мотор түгел, материал күренә. Шуңа күрә өсте-өстенә шулай шигеп барыла. Менә булай иттереп караганда, аның бер ничектә материал күренми. Минзәлия апа сезгә кызыгып куйдым әле. Минем дә шигеп карыйсым килде. Яшьлектәремне сагынып, электектән шигүләрне бик ярата торган идем. Менә мин хәзер менә шулай итеп алыйммы? Әйе. Менә бай үскә менә бу рәсемгә таба. Әйе, рәсемгә. Әйе. Хәзер бу уртадан алыйммы? Юк. Монда аска ук төшәмме? Әйе. Аска ук төшәм. Менә хәзер Шалыштырып ал син аны, яме шалыштырып алырга кирәк.
Bir bu yaktan, bir yaktan. Мен ikisini de bu yaktan aldım. Hazır bana bundan ortadan alırga tiyişme. Yok, dağın şuşunda üstke bu kıskadan gitmiyor. Çalıştırıp alış. Men hazır bu yaktan ettim. Hazır bu yakka. Jimne anladım. Çalıştırıp alış. Kabartma bulup kabarıp mene. Hazır bısın bulaydı. Mınsın mene bu yakka çalıştıram. İşke çalıştıram. Mene bu üstten olganda mana bik yuqaytып alırga kerek şulay bit. Qolan etmeske. Şoftangına barıga. Mene bu resim örneğinden barıga kerek. Mene bundan da yuqaytırıp gına olam. Bik usta şigesin sen özündegin. Elekten men aytam yaş vaqtda yigitler armiyaga ketganda qo'yovlar shigatirgan kelin bo'lib kelganda degina mana 33 yil bo'lsa da shikkan minderlerim hamanda esen sog' shularni qo'llanam. Elektrik material bitniq. Hali bugungi kunda da shularni uyda qo'llanam men. Mendek yavaş qanda şolay minderlerimi şigib apargan menzeli. Şunu sog'inib qo'ydim hali mene. Şuna işlep qarisi keldi. Hazır yapışları şigatirgan yig'indi. Men hazır şigib bitirdim bit mana. Ак җирлектә шигү бик мавыктыргыч та, уңайлы да, матур да булып бара ди Минзәли апа. Шуңа хатын-кызларга аш мәҗлесләрендә кия торган яулыклар шигүне бик ярата. Аның кулыннан үткән мондый яулыклар сабагына түгел, бөтен Татарстан ханымнары бизи. 2020 елда ул Күкмарада мәдрәсә тамамлый. Шунда барлык курсташларын яулыклы итә. Менә ашка барган сайын шушындый ниләрне алып барам, мен истәлек булса басын дип. Миннән дип менә. Yapışları шушындый. Һәр эштә яңа чәчәк. Рәсемнәр кабатланмый. Ул аларны тирә юннән, күзәткәннәреннән хәтерләп кала. Кая барса да ят үрнәк күзли. Resimlerini televizordan көргәчтән Илгиз ясап та берде инде. Хәзер инде ул үзең яса инде дип тә әйтә инде. Шул төшергән ниләрем ясаган әйберләрем бар, шуларны төшерәм инде. Копировка белән дә төшерәм. Кул белән ясыйм хәзер шумардым инде. Аллаһа шөкер. Сөлгеләргә инде барыбер элекеге үрнәкләрне санап эшлисе аларын санап үрнәк булмаса булмаянсына. Үзеңне итеп. Илгиз абыйда рәсем ясау дигәндә кул алмаш. Баштарак мәлләрдә бар рәсемнәр дә аның кулы белән туган. Хәзер исә ул күбрәк чүпләм сөлгеләргә үрнәк төшерә. Мен баштарак рәсемнәрне ясап бирә торган име хәзер үзе дә шомар дин ул хәзер үзе дә ясый. Теге авыррак булган җирләрне булышам инде. Менә бу язганда теге хәрефләрне түгел itib yazarga kirib etmine andi vaqtlarda men yazam indi tügelerek işlerini işlisi bolsa men aytaydı. Шигү җепләрен дөрес сайлауда мөһим. Ул арзанлы, сыйфатсыз булырга тиеш түгел. Чөнки юганнан соң төсе чыгарга яки ул кояшта уңарга мөмкин. Шигәргә бәкүп керәгә, бәкүп әнә шул шерстяный элекке әбиләр шәлләре бар бит инде. Базардан дап кайталар, аннары менә сатучылар килә бит инде авылга, урамнарга, шунда матур җепләр, ниләр шәлләр булса алам инде. Аннары шиккәнне белгәч, үземнең туганнарда бире, алар инде кем кайда нәрсә күрә, алып килә ансына рәхәт. Шигү бик тынычлыклы китерә инде кешегә. Тынычландыра инде, рәхәт инде. Мендәр тышлары, бәйләнгән чәчәкләр, оек-баш бияләйләр, бисердан гөлләр, пазлдан картиналар җыю Минзәли апаның санап бетермәс кул эшләре. Кул яулыклар калган икән әле. Менә малайларыма яңа өйгә чыкканга дип ашъяулык, менә малары киез, урындыкка. Егетләр армияга китәләр бит инде. Армияга киткәндә менә һәрберсенә бирәм инде менә шушындай кул яулыклар. Аны сорап та киләләр инде. Менә мендәр тышынсысы. Әле текмәгән дә мансысы яңа шигеп битердем.
Минзәли апа кияүгә килгәндәге бар бирнәсен шигеп алып килгән. 33 ел дәвамында алар әле дә кулланылышта. Тузмаганнар да, матурлыгын да җуймаганнар. Менә үзенең кияүгә чыккандагы мендәр тышы икән Минзәли апаның. Ничә ел иде бу мендәр тышына Минзәли апа? 34 ел. 34 ел. 34 ел файдалануда. Менә бер нишләмәгән юқарда элекке материалның әйбәтлелеген инде. Бу намазлык әниемнән калган бик кадерле намазлык. Мин буның белән Аллага шөкер бүгенге көндә намаз укыйм. Менә ул ничек булып, зур булып эшләнгән һәм саклануы да сакланган. Моңа ким дигәндә 150 ел бар инде. Бу намазлыкка. Бу әниегезгә дә кемнәндер килгән намазлыкмы? Әнигә дә әбиләреннән калган намазлык инде. Шул заманда ук шулай шигелгән. Шул вакытта ук шулай шигелгән. Аны сундук эшләренә дә ябып тоталар инде шулай иттереп. Намаз укымаган кешеләр. Без инде үзебез Аллага шөкер шушында намаз укыйбыз. Шушы кадәр маугулары янәшәсендә Минзәли апа дингә дә килә. Кеше улы Илмир белән икесе дә мәдрәсә тәмамлаган дипломлы остазлар. Авылдашларына аш мәҗлесләренә Коръән укырга йөриләр. Мәчет эшендә дә беренче булышчылар. Алар юкны бер вакытта да сылтау итмиләр. Битмәс йорт, хуҗалык мәшәкатьләре дә Минзәли апага яраткан шөгыленә киртә куя алмый. Илгиз абый да җәмәгатенең вакытын файдалы үткәрүен хуплаучы гына. Кул эшләренә вакыт табып була, күңел итсәң бик кайчандагын. Менә эш битеп, кеше белән сөйләшкән арада да эшлим дисәң эшләп була. Кулың эшли, үзең сөйләшәсең. Бер нәрсәсе юк. Менә кул эше кешене тынычландыра, эшләргә кирәк, тырышырга кирәк, барыбер. Мин кызларга, хатын кызларга булай укымасалар намазларга дугалар өйрәнмәсәләр, кул эшләр тотсыннар дип әйтәм. Кул эше үзе кешене шундый рәхәтлеккә чыгара, ял иттерә. Ул эшләнде менә шушында. Эшләп күн үзенчә матур итеп бөтен җирләр хәзер чәчәктә дигән шикелле инде бизәп бөтен җирләрне, аның дуслары да күп. Шушы ни буенча инде бергә сөйләшәләр. Telefonlardan aralашалар кеше белән. Шулай итеп яшәгәч бик күңелле инде. Оста кулда гәүһәр бар дигән сүзләр нәкъ менә Минзәли апа турында кебек. Аның кулы орынган һәр җирлектә матурлык туа. Ул җанга дәва, күзгә нур, күңелгә илһам өсти. Кешелекне гүзәллек иленә дәшә алуы белән генә дә ул үзен бик бәхетле саный. Ирле хатынлы изге дугада алар. Үзләре өчен, илләр тынычлыгы өчен. Мин бәхетле хатын кыз Аллага шөкер, минем малаем бар, кызым бар, ирем бар Аллага шөкер, семьям тулы. Бүгенге көндә бер кайгы хәсрәтебез юк, Алланың биргәненә шөкер. Менә шуның өчен инде хәзер бүтән җиребез җиткән. Бүтән кешегә теләк шул, кайгы хәсрәт күрмәсен, илләргә тынычлык бирсен. Илләр тыныч булсын. Шунысы бик куркыта, бик ансы өчен кайгырабыз инде. Теләкләр бар инде алар, менә балаларны күп башлы күзле итеп инде, урнаштырып инде, үзләренең тормышларын корып инде. Менә шушындый теләкләр бар инде ул. Үзебезгә дә менә исән-сау яшәргә язсын инде, бергә авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә дигән шикелле. Менә шундый теләкләр инде. Гасырлар буе безнең ата-бабаларыбызның тормышын бизәп килгән шигү осталыгы сагында гомер итә Фәйз Рахмановлар. Борынгы шигүләрнең гаҗәеп бизәкләре сандык төпләрендә генә ятмасын. Менә шулай безнең көннәр осталары кулы белән өр-яңа җирлеккә төшеп, матур хезмәтләр булып күзләребезгә күренсен, күңелләребезгә юаныч өстәсен. Дөньяны якты төсләргә баетучы бу гаиләгә рәхмәтләр, сокланулар, алкышлар.